Сәлем, бүгінгі шығарылышта кишер һәм аның бәясе можаралары, чиплаштыру һәм Түбән Новгородта күлдә коенучылар белән бергә ял иткән мәйет. Хәзер тулырак. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин имтиханнарга сылтап, татар телен өйрәнмәү зур ялгышлык дип белдергән. Рәхмәт, Илсур абый, без моны үзебез әле белмидек һәм без моны истә тотарбыз, алга таба мондый хаталар, ялгышлыклар кылмаска тырышырбыз. Рәхмәт. Юк, мин мәгариф министрының хезмәтен, аның әйткән сүзләрен кыйммәтсезләндермим. Аның әйткән фикерендә мәгънә бар, аның нигезе бар. Бөтенләй башка әйбер турында әйтергә телим. Бош исем. Ул журналистларның үз максаты шушы язманы бер кешедә дә уку теләге калмаслык итеп бош исем уйлап табумы әллә? Мин менә шунысын аңлый алмыйм. Менә мисал өчен, тел белгече 2 нокта. Татарлыгын югалтып, моңкортка әйләнгән кешене милләткә кайтарып булмый. Кеше, сразу ашып исепләй башлады. Моңкортка авыр булды бу язманы күргәннән соң. Мин әлеге сез интервью алган кешеләрнең, фикерләрен сораган кешеләрнең компетентлыгында бернинди шигем дә юк. Бик кызыклы шәхесләрдер, бик акыллы шәхесләрдер, бик яхшы эшләр башкаралардыр. Әмма аларның әйткән фикерләреннән кызыклы әйберләр тартып чыгарып була бит инде. Юк, анда менә моның кебек мискенләнә торган, яисә ул нидер шундый милли чудищага әйләнде бугай, милли жануарга әйләнде бугай, ул моңкорт дигән сүз, шул сүзне кулланып, яки киресенчә шундый без татар булуыбыз белән горурланырга тиеш дигәнрәк пафосыннан кутышкыч, укшыта торган бош исемнәр чыгарырга кирәк. Көн кадагында нәрсә дип уйлыйсыз? Әлбәттә, инде кишер нәрсәгә икәнен аңлатып торырга кирәк түгелдер инде. Мин үзем кибеттән кишер суган әйберләрне бик сирәк сатып алганлыктан моңа бөтенләй игътибар итмәгәнмен, күрми калганмын бәяләрнең кая очып киткәнен. Әмма таныш белешләремнән ишеткәч һәм социаль челтәрләрдә бик еш күргәнлектән мин бу теманы читләтеп китә алмадым һәм каян чыга бу бәяләр? Бәрәңге һәм яшелчәләр базары катнашучылар союзы, кыскача Бәрәңге союзы, шундый союз бар икән. Әлеге союзның директоры Алексей Красильников менә ничек аңлата бәяләр артуын. Беренчедән, якынча шушы вакытта үзебездә җитештерелүче бәрәңге һәм башка яшелчәләрнең саклау срогы чыга, шуңа ул продукция читтән кертелә башлый. Менә әле генә Перекресток сайтына кирип карадым, анда үзебездә җитештерелгән кишер юылмаган килосы 99 сумда 90 тиен, в наличии много дип язып куелган. Алга таба киттек. Икенчесе, ковид. Бу универсаль сәбәп, инде бер сүздә әйтә алмыйм, килешәм. Ковид бөтен әйбердә гаепле. Өченчесе, үстерү мәйданнары кимү күзәтелә. Мәйданнар кими, без күзәтәбез. Аңлашылды. Дүртенчесе, бу чорда бәяләр арту табигый. Тик бу кадәр артуы бик оптырата, ди ул. Безне дә бик оптырата, Алексей абый, әмма бездән бигрәк әлеге кишер, суганны җитештереп, күпләп җитештереп сатучы фермерларны оптыратадыр ул бәяләр, чөнки аннан 5 ел элеккеге бәя белән алып китәләр кишер белән суганны, ә кибеттә 1 ел эчендә 4 тапкырга артып сатыла әлеге кишерләр. Һәм минем иң аңламаган әйберләремнең берсе авыл хуҗалыгында. Менә аңлатыгыз әле миңа шуны зинһар өчен. Мин ул кичкенәдән гел әтиәнидән сөт бәясе 50 тиенгә арткан, бу авылда 1 сумга кимегән дип шундай әйберләр гел ишетеп торгач, башыма сеңеп калган ул минем. Менә авылда сыер асраучы халыктан күп дигәндә литрын 20 сумга алып китәләр дә сөтнең җыеп, кибеткә барып җитеп, анда киштәләргә чыкканчы ким дигәндә литры 60 сумга әйләнә дә куя. Мин бәяләр барлыкка килүнең алгоритмын төгәл аңлап бетермим, менә бәлки ул табигыйдыр, бәлки бәяләр артуы менә шул рәвешле артуын үзен-үзе аклый торгандыр. Менә аңлатыгыз әле миңа шуны зинһар өчен. Каян чыга ул андый бәяләр? Хәзер шок контент. Түбән Новгородтагы бер күлдә 23 яшьлек егет батып үлгән һәм аның үле гәүдәсе су төбеннән күтәрелеп ярга чыккан. Ул ярда, пляжда кешеләр ял итә, су коеналар, балалар атын чыктатына һәм бер нәрсә булмагандай. Әгәр дә сез ул кешеләрне шул кадәр йөрәксез һәм ваемсыз дип уйларга теләсәгез, ашыкмагыз, алар аның башына менә пакетмы, ниндидер тукымамы каплап куйганнар. Сез сукмасындыр дип инде, башкача аңлата алмыйм.
Мен бұл турда шулай шойырып қазір сөйлеймін, әмма іште жу ите менен бұл хабарны оқығаннан соң, чөнки менің танышларым арасында кішкене уақытта зур үскәч күз қаршында кішінің батып өлгәнен күргәннәре бар. Һәм ул бик зур стресс. Мындағы кішілер искәрмәдер дип уйлыйсы килә һәм халык ул кадәр уйымсыз битарафтыр дип уйлыйсы килми. Бір күні Инстаграмда шундай бір қызық видеоға тап булдым. Бернинди комментарийларым да юк. Сіз бар тик моны күрергә тиеш. Һәм монда знак. Душ только читал. То есть куда ты не пошла, они будут знать, где ты, сколько тебе. В Америке уже давно мы таком. Мы все, видите. Нахер мы ей нужны? Ты наш гендер уже давно там. А мы здесь с тобой завтра. У них, может, там вон правительство наше другое дело. Давайте хорошо. Хәзер алдағы видеоға бәйле нашар хәбәр чиплаштыру булмаячак. Әйе. Узган ел баш миен чиплаштыруга бәйле тикшеренү программасы әзерләнгән булган, әмма хөкүмәт бу программага акча бүлеп бирмәскә һәм аны үстермәскә булган. Ни кызганыч, әмма мин бик өмет иткән идем аңа. Ниһаять кайчанда булса ул чиплаштыру миңа да килеп җитәр һәм мин акыллырак булырмын, карарларны уйлабрак кабул итә башлармын, дөресрәк кемдер минем өчен аны кабул итә башлар дип өметләнгән идем, әмма булмады һәм үземнең килделе акылым белән яшәп бетерәсе була инде бу тормышымны. Мин бүген шундый усал, чөнки бүген төнлә яхшылап йоклый алмадым. Кондиционер төнлә сәер тавышлар чыгарды һәм мин 2 атна элек әйткән Мәскәүдә булачак концертны 1 елга чигерделәр. Юк, шаярып әйтәм, мин һаман шундый. Һәм минем бу атна җырына бәйле кәефем урманнарга кирип, сандугач баласына серләрне сөйләп йөри торганрак. Сезнеке ничектер? Языгыз, бүлешегез. Һәм кирик әле урманнарга, сөйлик әле серләрне сандугач баласына. Шуны сөйли башлаган. Шуның белән шул.